Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Төзекләндерелгән җир асты юлларына су ага, проблеманы шишу юлы бармы? Сидоровка урамнарыннан шулай ук су ага, шәһәрдәшләр нинди чаралар күрә? Мусабай завод авылында яшәүче пенсионерга суны шәһәрдән китерәләр. Ни өчен сәбәпләрен Гүзәл Шиһапова ачыклады. Ремонт ясалган, әмма проблемалары бетмәгән шәһәрдәшләр молодежный тукталышындагы җир асты кичү юлына зарлана. 2 ел элек кенә төзекләндерү булган җәяүле юлына су агып тора. Шәһәрдәшләр моны видеога да төшергән. Мондый хәл һәр яз кабатлана диялар. Как набирается вода, сколько воды течет. Молодежный тукталышындагы җир асты кичү юлын 3 апрельдә су баса. Бирдә сәүдә итүчеләр белдерүенчә, 2012 елдан бирле алар суны үзләре җыештыра. 2 ел элек узган ремонтта ситуацияны әллә ни үзгәртмәгән. Когда дорогу здесь делали, капитальный ремонт, то есть нарушили герметизации, слой этот герметика. Ну и все, с этого началось. Жаловались вообще куда-нибудь? Жаловались в мэрию, были отписки, то есть они присылали фотки нам, что они выполнили работу, но по факту нет. Вот такая ситуация. Здесь еще вот автомат стоит, платежный, кто-нибудь будет расплачиваться, его током ударит, и все. Төзекләндерү узырган подрядчы оешма белдерүенчә, җәяүле юлының эшендә яхшылап тышлаганнар, япма түшәмнәр дә куйганнар. Объектның гарантия вакыты чыкмаган, оешма директоры су басуның сәбәбен аңлатырга тырышты. Суның эшкәләгүнең сәбәбе мин бәлки юл өстендәге яңгыр суларының аскалы үтү дип фаразлыйм. Хәзер шуның буенча тикшерү үткәрәсе булай. Һәм әгәр дә кирәк эшләрне башкарырга кирәк бар. Мәскәү проспектында төзекләндерелгән җир асты кичү юлларында хәл алай ук куркыныч түгел. Тик менә Мәскәү проспекты тукталышында җәяүле кичүне төшер өчен тамчы тамган урыннан атларга кирәк. Бирдә күлдәюкләрне дә урап узарга мөмкинлек юк. Шәһәрдәшләр подрядчы оешмалар үз хаталарын төзәтер дип өметләнә. Сидоровка бистәсе дә язгы ташу белән көрәшә. Соңгы берничә көндә шәхси сектордагы урамнардан гөрләп су ага. Һәр кеме су базга, гаражга кермәсен дип тырыша. Халыкка ярдәм итеп махсус техникада эшли. Комсомол район администрациясе мәсьәләне контрольдә тота. Сидоровкадагы хәлләрне бүген без дә карап кайттык. Сидоровканың шәхси секторында 12 урам 400-ге якын йорт бар. Автомобиль юллары предприятиесенең грейдеры көн сайын һәрбер урамны чистартып чыга. Кирәк булса берничә кат уза. Кичә Фадеев урамына су җыелу аркасында ашыгыч медицина ярдәм машинасы керә алмагач, махсус техника ярдәмгә килгән. Бу көннәрдә йорт хуҗалары иртәкеш көрәк кәйлә тотып гел сакта торалар. Су сибеп катырабыз, пока су кутырганда кирмәсен моның аркасында дип. Менә шул. Шулай күтәртеп гел саклап торасыз. Менә Аскы урамнарда яшәүчеләргә аеруча кыенга туры килә. Кар сулары аларга агып төшә. Рания Пагераева Карманов урамында яши. Турда гел су җыелады юл. 7 параллель урам, оның суы кайтарга тиешсең. Менә уйлап карагыз. Кая китәргә тиеш? Шуны не рассчитаны су агымы. Бер өйгә керәмибез бит. Уйлап кара син. Менә өйгә керәмибез, малай кешегә турына машина куя. Менә безнең хәҗәт мешегәдән уже. Монда беренче проблема юк. Менә бу су китә до конца, карманның до конца именно, поворачивать направо, чып китә Фадеевага, Фадеевдан соң Мелкискага. Вот такая система. Монда уклон юк хәзер. Гәрәевләрнең проблемасын район хакимияте белә. Тездән Карманов урамына капиталь ремонт ясалырга тиеш. Юлның авышлыгы төзәтеләчәк. Бистәне су басу куркынычына килгәндә штаб барлык хәлләргә әзер. Юл чистарту, су суырту техникасы да әзер тора. Топмыйлар начар итеп җулны. Шуңа күрә әйтәм. Юк, юлны чистарталар. Кичкене дә кыш буе чистарталар, чистарталар. Постоянно грейдер даже бурла алмый, менә бит шундый тар урамнар бездә. Су басу куркынычы туганда Сидоровкада яшәүчеләргә бистәнең җәмәгать үз идарәсе рәисе Гүзәл Батыровага шалтыратырга кирәк. Рим Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. 21 гасырда 80 яшьтә сусыз калган Мусабай завод авылында яшәүче пенсионер инде 25 көн дәвамында көндәлектә су белән кулланыр өчен кар эретә. Әлегә урамда җитәрлек эчә торган суны исә пенсионерга чалыдан китерәләр. Ни өчен өлкән яшьтәге ир-ат сусыз калган урында безнең хәбәрчебез булды. Раил Сиддиковның һәр иртәсе шулай башлана. Юныр өчен ул кар эретә. Пенсионер ялгызы тора, эчә торган суны чишмәдән алырга кирәк. Әмма өлкән яшьтәге кешегә анда баруы кыен. Шуңа да балалары суны чалыдан кайтара. Мен бит ой сен түләп барам. Бер тин акча калдырмайчы. Күп түләсез су өчен. Күпме расход? 2 куб, 3 куб, 5 куб. Хәзер 45 сум инде ул. 45 куб мәсәлән
500 була екен, итагы 500 чыккан, менә канализация 1000 төләнә. Мондай хәл берничә ел элек булган инде магистраль көйдәге безне авыл халкы эреткән. Бу юлы да проблема шунда диләр Сиддыйковлар, әмма көйне ачырга батырчылык итмиләр. Тоже шулай мөрәҗәгать иттек, бер атна көттек, килүче булмады. Аннан соң инде үзебезнең көч белән инде танышлардан, иләрдән сварочный аппаратлар табып, монда авыл кешеләре белән нитеп җылытып, шулай итеп җибәргән иде. Ул вакытта монда күрше мәктәп директоры яшәде. Үзебезнең кул белән анысында җиңгән иде. Хәзер трасса ул исереп беткән хәзер. Бүген тиясен икән, мин тиям икән, например, трасса юк, вообще икенче кешеләр халык сусы калырга бар. Шуның өчен безнең кагласып килмәй. Идарә итүче оешмага һәм авыл советына Сиддыйковлар мөрәҗәгать иткән инде, әмма ярдәм итүче булмаган. Безнең иҗат төркеме авыл советына барды, әмма эш урынында беркем дә юк иде. Идарә итүче оешма Татарстан поселогында урнашкан. Анда безгә оешма үзәк су үткәргечкә генә хезмәт күрсәтә дип аңлаттылар. Һәркем үз өенә торбаны үзе сузарга тиеш. Пенсионерга подрядчы оешма ялларга киңәш иттеләр. Күршегез акыл кирәк. Обычно шул күршегез янда башкачасында ката дип трассадан кергән анда 1 ярты метр арада. Обычно шул төшеп катады иде. Хәзер проблеманың үзеннән үзе шишлегәнен көтәсе кала. Һава торышы җылы торса, яз ахырына җәй башына су үткәргечтәге без өрергә тиеш. Мусабай заводта яшәүчеләр суның сыйфатына да зарлана. Чиста су программасы буенча былтыр поселокта су үткәргечне алмаштырганнар, әмма ул Якупов урамына кадәр җитмәгән. Әгәр акча булса, быел үзәк су үткәргеч торбаларына бу урамда да алмаштырырга телиләр. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шылыда ашыгыш ярдәм күрсәтү хастаханәсе табибы социаль җилтәрләрдәге җәнҗалдан соң эшеннән киткән. Социаль җилтәрләрдә медицина хезмәткәренең үзен дөрес тотмау турында берничә көн дәвамында видео таратылган. 24 мартта БСМПда кизү торучы табиб кардиореаниматологның эш урынында үзен тиешенчә тотмау очрагы ачыкланды. Әлеге факт тиз арада җитәкчелеккә җиткерелде һәм табиб авыруларны кабул итүдән читләштерелде. Бәлкем ул чыннан да арыган яисә авыру булгандыр. Әлеге очрак коллективта резонанс тудырды. Табиб эшеннән китү карарын кабул итте дип аңлатты безгә хастаханәнең баш табибы Марат Мөхәммәдиев. Аның сүзләренчә, хезмәткәрнең видеода алкоголь кулланганы хәлдә булганмы, кулланмаганмы икәнлеген раслап булмый, токсикологик экспертиза үткәрелмәгән. Табиб үз теләге белән эшеннән киткән. Врач-реаниматолог, а сидите еле-еле в кресле. Что такое, а? Вы же пьяны, по-моему. Кто? Вы. Или что, или сонные, или что вы, я что-то не пойму. Посчитали 3:30. Ну? Вы думаете, что люди должны быть, да? Адекватные? Конечно, вы же на работе. Я посмотрю на вас, когда вы будете работать через сутки. Сейчас доподлинно мы не можем ответить, была она в нетрезвом состоянии, поскольку не было действительно химико-токсикологической экспертизы, поэтому это могла быть усталость, это могла быть болезнь, это могло быть прием каких-то препаратов, но факт остается фактом. Мы понимали, что врач не может выполнять своих лечебных функций, поэтому она была отстранена от лечебных, собственно говоря, манипуляций. Россияда коммуналь хезмәтләр өчен түләү документларында реклама бастыруны тыйдылар. Реклама турындагы законга кертелгән тиешле үзгәрешләрне Россия президенты Владимир Путин раслады. Торак бинага һәм коммуналь хезмәтләр өчен түләү квитанцияләрендә шул исәптән аларның икенче ягында да реклама урнаштыру рөхсәт ителми диелгән документта. Искәрмә булып бары социаль реклама һәм белешмә мәгълүматларын бастыру гына санала. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булар. Шам игътибарыгыз өчен рәхмәт. Юбилейный тур по России. Коллектив, который объездил весь мир. Государственный ансамбль танца «Алан». Европейский подход к лечению аденомы и простатита. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10. Яңа ешлык, яңа киңлек, яңа биеклек. Күңел радиосы Шаулада 92.6 FM.